голосование по поправкам в Конституцию. Вчера был первый день. У нас в городе, в Актюбе, в сельских поселениях все организовано, все участковые наши комиссии работают, все меры предосторожности соблюдаются. Посмотрели и в городе, и в Актюбе тоже, как работают участковые комиссии, все на местах. Также можно и голосовать на дому по заявлению. Вчера проголосовало более 10% людей. Вот в течение 7 дней будет организовано голосование. А 1 июля это единый день голосования. Мы голосуем за поправки, за наше будущее, за будущее наших детей, за будущее нашей страны. Поэтому я вот всех наших жителей города, района призываю, чтобы они активно участвовали, пришли на избирательные участковые комиссии и отдали свой голос. Это очень важно, очень важно. Вот в течение 7 дней мы должны проголосовать. Это наш долг каждого, кто проживает в нашем городе, в нашем районе. Бу инде бик мөһим әйберләрнең берсе. Без инде менә шушы үзгәрешләргә сайлыйбыз һәм инде һәрбер кеше килеп үз тавышын бирергә тиеш. Мин инде менә чакырам барлык Азнакай халкын, азнакайларны, авылда яшәүчеләрне Актүбәгә, Актүбә бистәсендә килеп үз тавышын бирергә мин барыбызны да чакырам. Актив катнашырга кирәк. Шуңа күрә без инде үзебезнең киләчәк өчен сайлыйбыз, үзебезнең балаларыбыз өчен, үзебезнең районыбыз, илебез өчен. Ул безнең өчен бик мөһим, барыбыз өчен дә. Шуңа күрә барыбызга да уңышлар, исән-сау булыйк, бер-беребезне хөрмәт итеп, саклап, исән-сау гына яшәргә язсын.